Dostlar сәлем. Мен бүгін түшімде зур шәкшәк көріп ояндым. Һәм ұзақ ойламыша ең тәмле шәкшәкні ізләргә киттім. Ул қайда ясала? Әлбәттә, Казанның икмәк заводында. Мен Надир Шарипов, бұл үзебезнеке сәхифәсе. Һәм без бүгін шәкшәк ясаячакбыз. Киттек. Сіз аңлайсыздыр инде. Мындай киім белән әлбәттә заводка кирип булмай. Махсус киемне киергә кирәк. Исәнмесез? Исәнмесез? Мин Надир булам. Миңа иң тәмле шәкшәк кирәк. Мин дөрес килдемме? Әйе, Надир, сен бик дөрес килгәнсең. 3-нче икмәк пешерү заводына. Biz тәмле шәкшәкләр, икмәк әйберләре бик күп туйларга, бәйрәмнәргә әзерлибез. Күптән түгел булып узган БРИКС саммиты, мөселман саммитына бик күп матур шәкшәкләр ясалды. Хуҗаларны каршы алырга, алар чын күңелләреннән рәхмәт әйтеп бик ошатып киттеләр. Тагын киләселәрен әйттеләр. Сер булмаса, әлеге чараларга ничә кило шәкшәк әзерләдегез? БРИКС саммитына 150 килограммнан артык шәкшәк әзерләдек. Надир, телисең икән, ничек шәкшәкнең әзерләнү ысулларын мин сиңа күрсәтеп китә алам. Әйе, әлбәттә, президентлар өчен иң яхшы шәкшәкне ничек әзерләгәннәрен карап китик. Надир, күрәсеңме? Менә нинди зур труба килә. Әйе. Иң беренче иттереп без унны илекләрдән илейбез. Иленгән ун казанга салына, йомыркалар салабыз, ун әзгенә сода салып, камыр бастырабыз. Безнең камыр 20-25 минут ял итә. Ял иткәннән соң, хәзер без аны алабыз. Кирәк нәзеклектә шушы машина аркылы чыгарабыз. Калынлыгы шәкшәкнең тигез булырга тиеш. Башта менә әзрәк калынрак чыга, без аны һаман алга артка әйләндереп нәзегәйтәбез. Камыр менә алайтырып ничә тапкыр шулай үтәргә тиеш? Камыр алга артка нәзегәйгәнче менә шушы сантиметр булганчы 4-5 мәртәбә әйләндерәбез. Камыр әзер булгач, уклауга җыябыз, бу өстәлгә күчәбез. Безнең камырыбыз кисәргә әзер, без аны өстәлгә сузып салабыз хәзер. Безнең ике төрле менә пычагыбыз бар. Шул ике төрле пычак белән кисәбез. Дуслар, элек шәкшәк бәйрәм ризыгы гына дип саналган. Аны мөһим даталарга, туйларга, никахларга гына әзерләгәннәр. Менә күрәсеңме, безнең киселгән камырны без әйләндерәбез, артык уннан аралыйбыз. Он эләкмәсен өчен. Хәзер менә Надир, без аны чистарттык, артык унны алдык, икенче процесска күчәбез. Хәзер Надир, менә үзең килә, үз кулларың белән сал шушы сеткага бу шәкшәкне хәзер майда кыздырабыз. Булды. Хәзер шушы кыздырылган шәкшәкне үлчәп, айырым каструльга салабыз. Менә монда киләле, безнең монда бал, әзгенә песок салырга кирәк. Балның үзеннән генә шәкшәк ясап булмый, ул ябышмый. Шуның өчен һәр вакыт шикәр кумы салырга кирәк. Хәзер ул безнең кайнап чыга. Кайнап чыкканнан соң без аны бергә бутыйбыз. Кыздырылган камырыбыз белән. Менә бу кыздырылган камырны бераз тәмләп карале, ни дип әйтерсең икән? Моның әле балы юк, баллы шәрбәте юк. Балы булмаса да бик балы итеп тоела. Хәзер әзер жылы шәкшәкне без формаларга китерәбез.
Nadir менә каралы, бу Казан чәкчәге була инде безнең. Чәкчәкне төрле җирдә, төрлечә әзерләләр. Башкортта зуррак, түгәрәк була. Казан чәкчәге шушындый вак булырга тиеш. Бу чын безнең Казан татар чәкчәге була. Надир, менә бу чәкчәк безнең әзер булды. Яңадан бер кауып каралы, тәмен татып. Әйтерсең, Обязательно. чәкчәкнең без 9 төрлесен ясыйбыз. Чәкчәк грецкий орех белән, мәк белән, кокос белән, кунжут белән, куряга, чернослив, Шоколад. шоколад глазуры белән каплыйбыз. О, тагын бер факт исемә төште. Элек бәйрәмнәргә чәкчәкне дуслар, туганнар бергә җыелып өйдә пешергәннәр. Берәүләре камыр баскан, икенчеләре җәйгән, өченчеләре кыздырган. Хәзер чәкчәкне пленкага төрәбез. Шуңа күрә перчатка киям. Менә. Бик матур булды. Булдырасың икән. Менә булды да бу дуслар. Тизрәк чын татар чәе белән авыз итәсе килә. Рәхмәт сезгә, Гөлзидә апа. Үзеңә рәхмәт. Тизрәк йөгер инде. Тәмле чәкчәк белән тәмле шәйләрне эчәргә, татар шәйләрен эчәргә. Дуслар, якыннарыгызга да шушы чәкчәк кебек татлы телле булырга онытмагыз. Казанда булсагыз, иң тәмле чәкчәк кайда икәнен беләсез. Үзебезнекен Татарстанда эшләнгәнне сайлагыз. Пока-пока.